Малларны кышлатуу ишерин Нурлат сөтү җәмгыятендә ныклы әзерлек белән башлаганнар. Мул азык запасы белән кышка кергәннәр биредә. Сәләңгеш бүлекчәсендә дә терлекчелек биналарын яхшы итеп ремонтлаганнар. Маллар көр, таза, яңа туган бозауларны да сәламәт итеп үстерергә омтылалар. Безнең Нурлат сөтү хуҗалыгында бүгенге көндә 5400 баш барлык терлек санала. Безнең инде 1954 башы сауым сыерлар, алар безнең 5 молочный товарный фермаларда барсы бөлініп бастырылган. Монда барлыгы 900 баш терлек санала. Шуның 364 башы сауым сыерлар, нетелләр 60 баш һәм таналар 124 баш. Быел кышлатуу ишерины район буенча бер баш шартлы терлеккә күчереп исәпләгәндә 30 центнер күләмендә терлек азыгы әзерләнгән. Тиешле шартлар тудырылган, малларны ашату әйбәт оештырылган. Әмма сөт саву буенча күрсәткечләр төрлечә. Иң югары күрсәткеч Сөләйманов крестьян фермер хуҗалыгында, Южный җәмгыятендә. Бер сыердан тәүлеккә биредә 13-12 килограмм сөт савалар. Әмма шул ук вакытта аз сөт савучы хуҗалыклар да бар. Вроде бы всему есть объяснение. Вот всему есть объяснение, да? Но вот этого момента нету. Почему плюса нету? Малларның бигрәк тә савым сыерларының баш санын арттыру мәсьәләсе дә күтәрелде киңәшмәдә. Терлекләрдә була торган йогышлы авыруларга каршы көрәш турында да сүз барды. Район башлыгы Равил Кузеров әлеге уңайда аны мул продукция алуга зыян китерми торган итеп оештыру юлларын тәкъдим итте. График за основу у вас будет. Терлекчеләр кышкы салкыннарда күп сөт саву өчен тырышса, игенчеләр өчен кыр эшләре башланырга санаулы айлар калып бара. Иң мөһиме техникаң сынатмасын. Аның өчен ремонт эшләрен үз вакытында башкару зарур. Южный хуҗалыгында уже киздән ремонтлаганнар техникаларны, сельхоз машиналарны. Возопой Белярск бүлекчәсендә, кичкәне бүлекчәсендә, алар тоже киздән ремонтлаганнар. Бүгенге көндә безнең 11 январдан уже аграрный хуҗалыгы тынды. Менә шушы хуҗалыкларны безнең менә Нурлат сөте хуҗалыгы бүлекчәсе, Сәләңгеш бүлекчәсендә 15 январдан уже тындылар. И калган хуҗалыкларда 20-сеннән соң бөтенесе бетәчәк. Сельхоз машиналарга. Сәләңгеш бүлекчәсенең машина трактор паркында да эш туктап тормый. Биредә авыл хуҗалыгы машиналары язгы кыр эшләренә әзерли башлаганнар. Как ремонтируем, так и будут работать. Все зависит, конечно. Культиватор готовим, ремонтируем. Всевной. Первый делаем, второй на подходе. Тракторчы Фәрит Мәннапов техникасын кырыга куеп тимерче эшенә керешкән. Хәзер ремонт эшләрен сыйфатлы итеп башкарсак, кырда сынатмабыз ди ул. Асфальтта эшли. Пока эш юк, тимерче. Әле нәрсәләр ясадыгыз? Только бу тырмалар. Авыл хуҗалыгы машиналары 20 мартка, тракторлар 1 апрельгә әзерлек сызыгында булырга тиеш.